Сер булып калмасын, мен сөйлейм. Сафарова кайфны ничек ала? Айда мен сән сер итеп кенә әйтәм. Алар түли аламы? Туктарга кирәк, туктарга вакыт. Хәтта күземнән яшь киттем бардым. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу димәк дип аталган подкаст аның алып баручысы мин Илүзә Касыймова һәм минем тиз генә бүгенге кунак белән таныштырасы килә. Без көтеп алган кунак, көтеп алган шәхес дип әйтергә кирәк, журналист, хәтта блогер, танылган алып баручы Гөлназ Сәфәрова. Исәнмесез? Сәлам сезгә. Хәерле көннәр. Гөлназ, бик зур рәхмәт әлбәттә инде вакыт табып, үзеңнең тыгыз графигыңда безгә дә бераз гына урын калдырганыгыз өчен һәм бирегә килгәнегез өчен. Син үзең молодец, Илүзә. Илүзә шундый ул, ике яза бугай. Әтик атнага, әмне бер атнадан, әмне бу сәгатьтә, әмне бу сәгатьтә әмне журналист кеше шундый булырга тиеш. Әгәр дә син кемдер интервьюга чакырырга телисең икән, теләк бар икән, әйтер теге димәк сине чакырып китерәчәксең. Мин дә уяла башлаган идем. Юк. Туйдырып бетердем бугай инде башым катырып. Шулай кирәк һәрвакыт, шулай кирәк үзеңнекенә ирешергә. Без бүген сезнең белән сөйләшәчәкбез телерадио алып баручының һөнәре турында һәм сез бераз гына безгә серләрегезне ачырсыз дигән теләктә калабыз. Ачырбыз. Беренче сорау: кайчан нәкъ менә журналист булам һәм нокта дип шундый фикергә килдегез? Андый теге булам һәм нукта дигән фикер булмады. Ул үзеннән үзе килеп чыкты. Тормыш мине, Ходай мине шулай алып барды. Мин аралаша торган даирә мине шулай алып барды. Мин инде бу турда интервьюларда да сөйләгәнем бар. Гомумән ялгыш кына кирип китеп, шушында журналистиканың беренче курсына алып килеп җиткерде мине тормыш. Башланган иде барысы да 7нче сыйныфта. Татар телендә махсус шундый бирим бар иде. Язып карарга 7нче сыйныф түгел, юк, мин ялгышам. 5нче сыйныф. 5нче сыйныфта язып карарга инша мәкалә, анда мәкалә дигән бар иде анда. Эссе, очерк, мәкалә. Язып карадым, синеке иң яхшысы диделәр дә инде мин, минеке иң яхшысы. Миңа менә шундый стимул кирәк һәрвакыт. Аннан соң мин яза башладым. Бу язуга кирип киткәндә. Һәм 5нче сыйныфта әле параллель рәвештә телевидениегә дә кастинг аша уздым. Әни мине бөтен кастингларга алып йөри иде инде. Һәм 5нче сыйныфта әле параллель рәвештә телевидениедә дә алып бара башладым. Шуңа күрә бу минем әйтәм бит 5нче сыйныфта журналист булам һәм нукта дигән әйбер юктыр башта. Менә барасың, сиңа ошый, син ошаган эшеңне, яраткан эшеңне эшлисең, һәм минем хәзер дә шулай дәвам итә. Шөкер Худайга. Әгәр дә журналист булмасагыз, үзегезне нинди һөнәр иясе итеп күрәсез? Табиб. Мин химия, биологияны бик яратадыр. Һәм мин һәрбер һөнәр иясен хөрмәт итәм. Ләкин табибларны бигрәк тә хөрмәт итәм. Чөнки ниндер миссия башкарырга тиеш кеше дип саныйм мин. Табибларның өстендә бик зур җаваплылык кеше тормышы өчен, кеше гомере өчен. Һәм мин әйтәдерим, һәм әйтә дә киләм, хәзер дә әйтәм, табиб булсам, мин һичшиксез хирург булыр идем. Менә кешенең тормышында төп роль уйнаучы табиблар шулай бит, кешене үлем тырнагыннан кайрып алучы кешеләр, зур операциялар башкаручылар, могҗизалар эшләүчеләр. Мин алар турында укыйм, карыйм, күзәтәм дә шаккатамын, әйтәм бит, эшләр алдында башымны ям һәм шундый табиб буласы килә кайбер вакыт. Сез димәк каннан курыкмыйсыз? Юк, курыкмыйм. Мин андый теге нәрсәле ул бөҗәкләрдән, каннан нәрсәдән, иттән ниндер шундый теге әйберләрдән мин андый курку юк. Яланнан. Әби әйтмешли, куркырга кирәк кешедән. Бүтән беренчедән дә куркырга һәм әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләдән куркырга иң беренче чиратта. Алдан ук искәртеп узарга кирәк. Бездәге сорауларны бирә безгә аудитория. Ягъни сез үзегез сорадыгыз һәм без әлеге сорауларны әлбәттә инде бирәбез кунакка. Бу чиракта Гөлназ Сәфәровага. Гөлназ, шуны искәртеп узарга кирәк. Сиңа бик күп сораулар килде. Шуңа күрә барысын да биреп бетерергә без аның әлбәттә инде җитешмәячәкбез. Мин яратам да бу сорау-җавап рубрикасын үземнең дә социаль челтәрдә айга бер тапкыр эшлим. Халык, аудитория, минем подписчикларым әллә нинди кызыклы сораулар биреп куялар. Шәхси тормышыгыз белән кызыксыналар. Монда да бардыр. Бар, андыйлар да бар иде. Җавап бирәм. Бөтен сорауга җавап бирәм. Мин теге мин үзем дә бит инде интервью жанрында бик күп еллар эшләгән һәм эшләүче кеше буларак әйтә алам. Мин теге интервьюга килеп сер булып калсын дип утыручыларны гомумән яратмыйм. Нинди сер булып калсын? Әйт инде син, юк, белмим, әйтмим дип яисә мәсәлән. Сер булып калсын, менә бу сүзне гомумән яратмыйм.
Шуңа күрә сер булып калмасын, мин сөйлим. Бүтін карталарында ашабыз. Бірінші сұрау, менә бу безнең инде аудитория бергән сорауларның берсе. Әлеге өлкәдә үсәргә, камилләшергә кем ярдәм итте һәм биредә үзегезнең остазыгыз итеп кемне яки кемнәрне әйтә аласыз? Остазлар бик күп булды. Хәзер мин гомумән остазларны санаганда кемдер әйтмичә калдырырга куркам, чөнки һәрбер кеше индер төп роль уйнады. Әлбәттә иң беренче чиратта ул әти. Әти авторитет, әти минем абруйлы һәм тәҗрибәле журналист, бу бик акыллы. Һәм мин тагын әти буларак кына мактавым түгел, аны бөтен журналистика даирәсе яхшы беләме. Бик күп кеше белә, татар халкы белә торган кеше дип әйтәм, татар халкына хезмәт итүче кеше, һәм мин белән горурланам. Татар журналистикасын үстергән кеше. Безне дә укыткан кеше. Менә укытучы, мөгаллим, шуңа күрә әлбәттә инде ул минем дә укытучым. Укытучым университетта ул мине укытты, һәм идәге укытучым, тормышта да ул мине укытты. Әйтми калдыра алмый беренчектә Васила Гарифуллин, ул безнең гаилә дустыбыз, бик яхшы. Ул минем бөтен курс эшләремнең җитәкчесе, ул минем диплом эшемнең җитәкчесе. Һәм тагын без әле аның белән бер зур эш эшлибез, Алла бирсә, чөнки мин аспирантураны мин тәмамладым, ләкин хәзер мин фәнни эш өстендә эшлим. Диссертация өстендә. Һәм Алла бирсә, шул эш тора әле безнең алдыбызда, һәм бары тик аның җитәкчелегендә, аның белән бергә, аның белән киңәшләшеп, ул һаман да минем укытучым һәм мөгаллимем булып кала бирә. Аннан соң университеттагы һәрбер кешене, һәрберсенең үз урынында, менә кемдә әйтәм бит, әйтми калдырырга куркам. Һәрберсе минем тормышымда һәм эшемдә, карьерамда роль уйнады. Ул Раиф абый Мәрдәнов та, ул гарәп телләре графикасы белән. Ул Юхновская да, российская газетадан киреп безне укытып. Менә, һәрберсе, ул Резидә Зәйни, һәрберсе үзләренең внесли лепту диләр бит әле, үзләренең өлешләрен керттеләр. Шуңа күрә һәм бер тулы система барлыкка килде. Миңа журналистика профессиональ яктан бик күп әйбер бирде дип саныйм мин. Шуңа күрә кемдер әйтә дә, барыбер бит журналист, менә без мәсәлән битердек. Мин мәсәлән битердем, анда мин укытучы. Укытучылар була ала әле ул журналист, анда теге эшкә тыймлау белән нәрсә белән. Ләкин да мин мәсәлән битердем шундый левый дип әйтик анда, техник мәсәлән, техник журналистика килмәс инде ул. Килгәннәре дә бар, андыйлар бар, Татар информда да бик күп алар. Менә журналистика нәрсә бирә инде, кая укысаң да бер. Юк, алай түгел, җәмәгать. Юк, анда бит практикалар, анда мастер-класслар, анда киләләр шул действующий дип әйтик, эшләүче газеталардан, радиолардан, редакторлар, журналистлар, эфир телекомпаниясеннән менә мин хәтерлим әле килеп мастер-класслар үткәреп, мен индидер исемнәрне алыштырып, без анда түгәрәккә утырып, менә һәрбер әйбер минем башыма сеңеп калды. Бу бик зур практика, бу бик зур профессиональ үсешкә илтә торган моментлар. Шуңа күрә журналистика да укума мин шатман, Аллага шөкер. Димәк, менә журналист булу өчен барыбер ниндидер нигез булырга тиеш һәм журналистика өлкәсендә эшләү өчен дә шул факультетны мәсәлән бетерергә сез киңәш итәсез, димәк. Киңәш итәм, чөнки әлбәттә бар табигый сиземлек дип әйтик, талант дигән әйбер бар кешедә, холык дигән әйбер бар. Менә бөтенсен кушып килергә кирәк инде. Тулы форма барлыкка килгәндә генә беренче, икенче, өченче дип. Шул вакытта гына гармония барлыкка килә. Шул вакытта бер бөтен нәрсә барлыкка килә. Һәм шушы дип әйтик бүлекләрнең берсе ул профессиональ белем алу дип саныйм мин. Әгәр дә бөтенсе туры килсә, син күбрәк уңышка ирешәчәксең инде. Син өстенрәк булачаксың. Әйтәләр бит, әничәп сез менә алданрак, әничәп сез менә күбрәк җирәчәк, әничәп сез менә булайрак. Бит монда бит теге мин дип кенә йөреп булмый, мин дип кенә әллә кай китеп булмый. Монда синең булырга тиеш базаң, монда синең булырга тиеш нигезең, монда синең булырга тиеш белемең. Шулар алып бара инде кешене алга. Теләсә кайсы өлкәдә, журналистика гына түгел, теләсә кайсы өлкәдә. Аңлашылды. Әйтеп киттегез бит, остаз минем беренче чиратта әти дип. Әйтүчләр бик күп булгандыр. Менә аның әтисе журналист, шуңа күрә ул шушы өлкәдә бик күп казанышларга иреште, аңа җиңел аның этеп баручысы бар дип. Менә мондый сүзләргә сез нинди фикердә һәм нәрсә дип җавап бирәсез? Электrik яшь вакытта инде әлбәттә мин елаганым да бар, юк, мин үзем дип анда мәсәлән бу турыда бик күп сөйләгәнем бар инде минем. Практика үтәләр журналистика факультетында һәм 2-3 курста алып килергә кирәк практик эшләреңне өзіңнің. Мен язадырым. Чөнки миңа әти әйтте, бары тик язучы журналист кына, яза алган журналист кына
телевидениеда эшлей ала һәм радиода эшлей ала. Чөнки син фикерлей аласың, син фикереңне яза аласың, син анализлый аласың. Аналитик фикер йөртә аласың. Бик күпләр киттеләр, 80% шундук телевидениега, мен телевидениега барам дип анда группадан. Анда кемдер радиога шул бер 10 кеше инде. Һәм масса күләм мәгълүмат чаралары печатный СМИ дип әйтәбез инде. Алар калдылар инде бер 5 кешеләр арасында мин калдым. Чөнки ул иң авыр эш. Ул иң астүләнә торган эш иде ул вакытта. Һәм мин белмим ничек монда хаклар ничектер газетада язу. Иң астүләнә торган эш, син язасың полоса, син битен барасың, тикшерәсең, сөйләшәсең, язасың, хатан тикшертәсең, редакторга бирәсең, исем уйлыйсың, һәм сиңа бирәләр анда әз генә акча мәсәлән, һәм син күренмисең, телевидение кешегә нәрсә өчен бара? Мин күренәм дип анда йөзеңне таный башлыйлар. Әйе, монда син укыган кешегә күренә, кешегә генә Гөлнар Сәфәрова дип язып куялар име. Ләкин мин шундый шатланам, минем шуның хәтле күп мәкаләләрем басылды. Татарстан яшьләре Атна газетасы, русчада язадырым мин, Казанские ведомости басылып чыккан мәкаләләрем әлдә исән саулар сакланган, әнияларны җыеп барган. Ләкин бөтенсе түгел, менә шулай сүз башы нәрсәдән иде. Алып киләдер, менә шулай папка, минем папка иң калыны буладыр. Мәкаләләр белән. Анда кешегә 4 мәкалә дә җитә практика бирер өчен, мәсәлән, 4 саллы мәкалә булырга тиеш. Һәм минеке анда мәсәлән 30-40. Чөнки мин яратадыр, мин яратып эшләдерем. Һәм әйтәләр, әтисе язып биргән. Күңелгә тия бит, ничек мәсәлән син эшлисең, һәм әйтәм, Илизәгә сорауларны инде анда әнисе язып биргән. Хәзер бер әйтәм анарсын. Һәм син бит ишин күңеленнән теге психлана башласаң, әле бит син яшь, максималист, синең күңелеңә бөтен нәрсә тия, теге ничек? Юк, мин исемне дә үзем уйлап таптым. Моны да. Мин вообще әйтәдер, мин барадыр. Әти менә бу мәкаләгә исемне уйлап таба, нишләп мин? Мин әйтәм, кызыклырак булсын өчен исем, мин әтинең баш исемнәре һәр вакыт менә теге Фәхрине үтереп ташладылар дигән кебек, шундый үз ишен алып кирип китә торган иде. Хәзер күп журналистлар, яисә журналист булырга теләүчеләр исем артыннан куалар, ләкин эштәлек ягыннан аксы инде аларның. Юк, исемнәре дә дешевый әйләнеп кала, әзрәк арзанрак теге. Ул моны белән аерылышкан. Бу моның белән йоклаган, ул контексттан чыгара, әндә бөтенләй алар йокламаган. Әйе, әндә шундый исемнәр, баш исем бит ул бик зур мәгънәгә ия, журналистикада бигрәк тә менә шу басма журналистикада. Һәм уйлап чыгарыйк инде исемне, әйтәм, үтерә торган исем кирәк, менә кеше укысын да вау дип эченә кирип китсен мәкаләнең, әйтә, үзең уйлап чыгар, әйтәм. Мин шундый вариантлар бар, начар вариант. Син миңа яз 10 вариант. 10 варианттан сайлап алабыз, һәм мин утырадым, так, 10 тагын 1 вариант, 2 вариант, 3 вариант. Әтине үз вакытында бу эшкә өйрәткән икән Исмәгыйль Абый Шәрәфиев, Татарстан яшьләренең баш мөхәррир урыны, җәннәттә булсын, хәзер бик профессиональ журналист. Ул аңа әйтә торган булган, бетереп килгәч, менә Назым яз, 10 исем, без сайлыйбыз анысын иң яхшысын дип. Әти дә мине шул теге, ул остасыннан өйрәнгән һәм миңа өйрәтте. Һәм шулай 10-ны язадыр исемне, һәм берсен сайлап аладыр әти белән. Менә бөтен ярдәм шушы иде инде. Ләкин менә мин гел фикерләрем мин бөтен әйбер турында бер вакытта 1 минутта сөйләмәкче булам. Шулай торып аладыр. Хәзер дә ул миңа ярдәм итә диясем килә. Хәзер дә роликлар ясаганда, шул социаль челтәрләрне алып барганда баш исем уйлап чыгару, кешене алып кирип китә торган менә бу әйберне уйлап чыгару бик мөһим. Ул миндә развито дип әйтим. Бар, чөнки практика булды, бик күп практика булды. Һәм әлбәттә әтиң булыша, әтиң эшли дигәч елаган вакытларында булды, ләкин ул үттән соң кеше бит ул күрә, син үзеңнең шәхес икәнен дәлиллисең. Әти әйтә бит, булды шундый бер мәл, бу Миңназым Сәфәровның кызы, аннан китте шундый мәл, бу Гөлнар Сәфәровның әтисе дип. Шуңа күрә һәм миңа бер акыллы кешенең сүзләре гомерлеккә истә калды, сез дә исегездә калдырыгыз, әгәр дә сезгә әйтәләр икән, син әтиңнең аркасында гына шундый биеклекләргә ирешкән кеше дип. Әгәр дә син үзең дә, ул кеше миңа нәрсә диде, әгәр дә син үзең талантлы һәм акыллы икәнсең, әгәр дә син әтиңнең әле ярдәм итә алырлык өлкәдә эшли икән һәм аларның шундый теге көчләре бар икән, син шатлан гына, бу бөтен яктан да бинго дигән сүз. Аңлыйсыңмы, кешенең таланты гына бар, беркем аңа ярдәм итә алмый. Яисә икенче кешеләргә кемдер ярдәм генә итә ала, акча бирә, әнисе күтәрә, әнисе, аның таланты юк, акылы юк, һәм ул бөтен әйберне югалтып бара. Син икесе дә бар. Мин уйладым, әйтәм, Аллага шөкер, Худайга, монда елларлык түгел, монда 1000 рәхмәт диярлек. Шуңа күрә Аллага шөкер, мин үзем дә булдырам, үзем дә эшлим, акыллы һәм эшли алам, һәм мин аңа көч бирүче, миңа ярдәм итүче һәм мине итә алучы әти әнием бар, шөкер.
Ни өчен шушы сорауны бирергә булдым? Чөнки үземдә кичкенә вакытта язмаларыңны әниең язып бирәсең, диләр иде. Чөнки әни укытучы. Һәм хәтта укытучылар шулай дип әйтә иде. Миңа шундый йөрәгемә тия иде. Кайтып елыйдым, чынлап та әнигә елыйдым. Әни минем нишләп шулай дип әйтәләр, миңа ышанмыйлармы соң алар дип. Ә мин гел әйтәм, мин үзем язам аны дип. Мин чисти журналистик өлкәсендә эшлисең, син камерага бурылып әйтә аласың. Хәзер әни яза алмый бит килеп утырттымы монда дип, син шулай дип әйтә аласың. Менә шулайрак шул. Вакыт белән барысы да сынала, барысы да үз урынына кайта, һәм син әгәр дә чынлап та үзең икән, син моны дәлилләйсең, син моны күрсәтәсең, һәм моны бөтен кеше аңлаячак. Карьера башында нишләп мин менә бу әйберне менә шулай тирберәк эшләмәгәнмен икән, нишләп менә киресенчә шулай эшләгәнмен икән дип үкенгән вакытлар бармы? Карьера башында ул нәрсәгә кагылышлы? Мәсәлән, радио, телевидение өлкәсендә, сразу менә монда барган булсам, минем юлым башка төрлерәк булган булыр иде дип. Юк, ну мин бик түземсез кеше, мин бик теге кулачлыйм, бөтен дөньяны менә моны эшлим дигән кеше, ләкин кайбер әйберләр булмый калды. Һәм вакытында мин әлбәттә инде моңа кәефем төште, бу булмады дип, хәзер карыйм да Худай bütün әйберне үз вакытында биргән икән, үз вакытында һәм дөрес итеп, һәм минем менә стажировкага китә алмавым чит илгә, балым җитмиш, анда ничәдер бал җитмиш, ул минем өчен трагедия булды. Кая китәргә тиеш идегез? Анда грантлар буенча без 3нче курста имтиханнар бирдек, үттек төрле этаплар, һәм мин Бөек Британияга китәсем. Бу алмашып уку системасы буенча Бөек Британияга китәсе идем, һәм анда ничәдер бал әллә 3, әллә нәрсә бал җитми калды, һәм мине Мәскәүгә җибәрәбез диләр. Кемнән җитми анда? Алар 2нче категория кешеләр, ул Мәскәүдәге журналистика факультетына. Һәм менә ул вакытта да Ходай ничек алып калды, мин бит инде радиода эшлим. Хәзер мин уйлыйм, мин Мәскәүгә китәм, журналистика факультетына укырга керәм, анда дәвам итәчәкмен укуымны, монда һәм минем эшем кала. Монда минем акча кала, мин акча эшлим. Монда минем хәзер имиджим кала, мин имиджны эшли башладым, исемне эшли башладым. Ләкин тегендә барсам, мин белем алып кайтам өстәмә. Ләкин кайткач ул белемне кая кулланам мин? Миңа тагын үземне табырга кирәк булачак, позициямны югалтам дип уйладым. Һәм без әниләр белән киңәшләшкәч, мин бит инде башында Бөек Британия иде, чит ил иде. Һәм мин бу ничектер Мәскәү белән килешмәдем мин. Аннан соң әниләр дә әйттеләр, кызым җибәрәсебез килми, син әйдә үзебездә Казанда кал, аннан соң 5нче курсны битергәч, син Мәскәүгә барырсың, теләгең булса. Һәм бармый калдым. Һәм шулай ук шөкер итәм, мин бармый калдым. Аннан соң минем килеп чыкты шундый моментлар, китте карьера өскә, тегендә чакырдылар, монда чакырдылар. Әгәр дә мин Мәскәүгә барсам, ул эшләрне эшләми каладырым. Мондай дәрәҗәгә ирешә алмый каладырым. Бәлки бүтән дәрәҗәгә ирешкән булырым анда барсам, ләкин юк, минем приоритетлар башка хәзер. Элегрәк минем башымда булса, мәсәлән, мин Мәскәүдә барып эшләрим дигән, хәзер мин китмим Мәскәүгә. Эшләмим мин анда, федераль каналда булса, инде фәркә. Булай инде 25нче каналда, 75нче каналда алып баручы булып утырасым килмәс иде минем. Бу очракта булганына һәм булмаганына рәхмәт инде. Аллаһы Тәгалә мин шуны әйтәсем килә. Аллаһы Тәгалә барысын да үз вакытында эшли. Шуңа күрә нәрсәдер килеп чыкмаган икән, менә миңа Ходай бирмәде инде димәгез. Ул бирәдер сезгә, ләкин 2нче ел белән бирәдер. Монда пробел мәсәлән, 2нче ел күбрәк бирәчәк. Яисә 2нче елдан кертеп җибәрәчәк. Менә шул моментна һәрвакыт исегездә тотыгыз. Үзеңдә ышанычны ничек булдырырга һәм сезнең шикелле шундый танылган, популяр алып баручы исемен ничек юлларга? Эшләргә менә бер көнне генә уйлап утырдым. Әле ул бит мин тудым да менә мин үз-үземә ышанам дип йөрү түгел, ул бит тәҗрибә. Тәҗрибә ул нәрсә дигән сүз? Тәҗрибә ул синең егылуларың да, синең уңышсызлыкларың да, синең минусларың да, ләкин менә бу егылулар барысы да, кайбер очракта уңышсызлыклар, алар барысы да ахыр чиктә үз-үзеңә ышаныч көчеңә илтә. Кайсы очракта дөрес иттереп хаталарың өстендә эшләп, камилләшкән һәм укыган очракта бер кашан да туктап калырга ярамый. Менә мин белдем, мин булды инде, мин бөтен әйберне беләм дип, мин белмим, минем өйрәнәсем килә, минем күбрәк тагын тәҗрибә туплыйсым килә, күбрәк эшлисем килә. Менә мин һәрвакыт әйтәм,
ну труд все перетрет. Эшләргә һәм тагын бер тапкыр эшләргә. Кызганыч хәзер яшьләрнең күбесе, яшьләрнең дип әйтәм мин теге әбиләргә сөйләп утырам. Ну шулай хәзер тенденция. Акча эшләргә телиләр күбрәк, ләкин эшләргә теләмиләр. Ну чөнки дөнья шулай бүленде. Без күрәбез, яшьләр утыралар кафеларда, капучино эчеп, анда чили, расслабон, шундый. Хәзер бит фрилансерлар да күбәйде. Ну яшьләрне дә монда нидә булмый, теге тәнкыйтьләп булмый. Аларны шундый матур тормышта яшәргә телиләр. Ләкин матур тормышта яшәр өчен, әгәр дә синең үтә транкшың юк икән, әгәр дә синең анда миллионлаган акчалар штраф әтиәнең юк икән, мәсәлән, син алып чили, кофе дип кенә утыра алмыйсың, син эшләргә кирәк. Ну аның өчен генә түгел, үзеңне үстерер өчен, үз шәхесеңне үстерер өчен, бу дөньяда үз урынын табыр өчен, син үзеңә туры килә торган, үзеңә ошый торган күңелеңә ятышлы шөгыль табырга тиешсең дип саныйм мин. Сез менә әлдә комилләшәм дидегез бит. Комилләшү өчен бәлки яңа белемнәр туплау өчен берәр төрле курслар үтәсезме, юкмы? Курсларда үтәм, әлбәттә. Хәзер бит бик күп система, но шулай ук сайлап алырга кирәк. Хәзер бик күп инфошигәннәр дип әйтик, шарлатаннар, шундый мин укытам диләр. Менә бөтенсе мин укытам диләр. Мин кайбер вакыт карыйм, анда ике җыр җырлаган, мәсәлән, кемдер. Анда әйтәләр, мин хәзер мастер-класслар үткәрәм. Мин димне, нәрсә буенча үткәрә икән ул мастер-класслар? Шәхесеңне үстерү буенча. Ну, ничектер күлеп карыйм мин анда әйбергә. Ну, ничек инде? Кешенчек шундый үз-үзенә ышанычан булып шундый курслар, мастер-класслар үткәрә ала. Анда мәсәлән, 3 чара алып баралар да, мин хәзер дикция куям сезгә, мин хәзер сезне алып барырга өйрәтәм. Менә андый курсларга барып керәләр инде аңламаган кешеләр, яшьләр бәлкем барып керәләрдер. Шуңа күрә әгәр дә укырга телисең, камилләшергә телисең, әлбәттә син профессиональ дәрәҗәне карарга тиешсең. Кеше ничә ел телевидение өлкәсендә эшли. Мин социаль челтәрләрдә мәсәлән ниләргә подкастларга төрле мин язылган YouTube'лардан карыйм, дәресләр. Ул укытучылар, алар ВГИКларда, алар университетларда инде күп еллар укыталар, 30, 40, 50, һәм аларның әйтер сүзләре бар, алар белем бирә алалар. Һәм минем шулай башымда бар әле, мин барырмын дип уйлыйм. Барыбер дә минем барып читтән тагын Мәскәүдә укысым килә минем. Менә үзем өчен. Үземне профессиональ дәрәҗәдә үстерер өчен тагын да үзем өчен кирәк ул. Сез бит инде үзегездә хәзер укыта аласыз, белем бирә аласыз, чөнки сезнең тәҗрибә шундый зур һәм сезнең багажларыгыз, кейсларыгыз шулай күп. Менә сез берәр кайчан ачырга телисезме? Шундый мәктәп яки анда курс булса да бик кызыксынучылар күп иде. Әйдә, мин сәр итеп кенә әйтәм. Әйдә. Сәр итеп кенә әйтәм. Без Алла бирсә, хәзерге вакытта балалар өчен телевидение мәктәбен ачу эшен башлап җибәрдек дип әйтергә була. Ачу эшен башлап җибәрдек. Шул юлда. Мәктәп балаларымы бу? Әллә кичкенә балалармы? Балалар, гомумән 18 яшькә хәтле кешеләрне балалар рәтенә кертә. Чөнки минем фикеремчә, нәкъ менә 18 яшькә хәтле төп принциплар формалаша. Кешедән стержень дип әйтик, менә моны булдыра алам дигән әйберне сеңдереп була, төп кагыйдәләргә өйрәтеп була. Аннан соң практика. Ну 18 яшькә хәтле кешегә менә губка сеңдергән кебек сеңдерә балалар. Тагын да бераз гына серләрен ачсак, бу yerдә сез генә укытачаксызмы? Юк, әлбәттә мин генә түгел, ләкин мин укытучыларның берсе булачакмын инде, һәм бу эшнең җитәкчесе гомумән. Һәм мин моны әйтеп бетерәсем килми. Мин яратмыйм әйтергә теге. Оп, сикерәбез дип, әйме? Сикергәч сикердем дияргә ярый. Менә сикерәм дип торырга яратмыйм. Шуңа күрә сикергәч әйтер мин Алла бирсә, ләкин көчле укытучылар составы туплыйсы килә. Һәм туплый алачакмын Алла бирсә, чөнки мин журналистик өлкәсендә беләм кемнең кем икәнлеген, әти дә ярдәм итәчәк Алла бирсә бу өлкәдә, әйме? Шуңа күрә максатыбыз тигешле белем бирү. Димәк, укытучылар составы, мөгаллимнәр составы инде барбер күз аллана кергән. Әлбәттә күз аллана. Алар бит инде бар көчле журналистлар бармак белән санала. Шулай ук менә мәктәп дигәч, тагын бер әйбер искә төште. Сездә анда катнашкансыздыр, Алтын каләм. Биредә сезнең әтиегездә куратор иде, безнең дә куратор иде, мин хәтерлим әле. Катнашкан идегез, ничә ел менә бардыгыз бирегә? Катнаштым Алтын каләмдә, мин гран-при нәрсәм отып та кайттым, анда бүләкләр хәтерлим, дипломнар белән. Әле менә бу атнадагына авылда, әтәниләрнең өендә, бу шәһәр читендә җыштырдык, мунчалар җыштырдык, гаражлар җыштырдык, һәм гараждан килеп чыкты
түлкім етем зур тігі ойыншық жұмшақ түлкім етем бұл мейтем меңа бек таныш әне де сен таныш болмышы де аны бит сен бөлек еттем қой бөлек еттер әлмеғамыны алтын қалемде де есіме түсті шынды зур бүлеклер білән мен анда ауызым еріліп шолай язып анда бет язып сюжетлар түшіріп скетчларда қатнашып түрлі шолай тұрып мен хатırlayым әлі зур бүлекке ие болғанымды да анан соң енді өсе түшкеш мен анда мастер-класстарға шақыра башладылар енді өзім оқытушы форматында теге спикер ролінде де бардым әлі мындан биыл бара алмадым мен 2 yıllık бардым ақырсы пандемияға қатылы бұғай или 3 yıl болды мен 2-3 yıl демек сіз де берде қатнашқансыз қатты орындар алғансыз шоңқыры сіз де қатнаша аласыз әлігі фестивальда кімдер керек андай жерлерде қатнашу керек ол бит өзің кебек кішілер біле аралашу тағын бір тапқыр тәжірибе туплау онда енді оқытушылар мен хатırlayым Туманов біздің біле ол вақытта барған еді әлі ол вақытта да хай барам екен білмеймін көрінген еуғаның қазір онда ну күшлі оқытушылар составы шулы Васылова шулы анда ну журналистиканың ең күшлі аслары анда келіп өзлерінің тәжірибелері біле ортақлашалар недір қызықлы моментлар селлер мен har вақыт практика қызық еді нәтиге китаптан оқып отыру ғана түгел һәм китаптан оқып отырушы оқытушылар ғана да түгел бар шулай лекцияны теге ондайларны тыңларға да қызық менә шулай булган тегеләй булган дип мында алар үзләренең практикалары белән ортаклашалар булай булырга булай булса булай булырга тегеләйсе аларның авызларына қарап тыңлап тұрады мен бик üşедер сезнең теплоходта үткән иде машинаға теплоходта безнең ул вакытта теплоход иде хәтерлим 3-4 көн әле ул кадәр барып Шабаксарларга туктап Түбән Новгородларга туктап бигрәк маршрут узын булган бездә алай түгел иде бездә бик узын без Болгарга бардык максимум бетте әйе biz эле куркмаганнар инде алып чыгып киткәннәр күпме баланы төяп алып чыгып китеп һәрбер шәһәрдә туктап экскурсия уздырып мастер-класслар ясап ну күрәсең ничек ни дәрәҗәдә биргәннәр белемне анда мен уйлыйм әле теге эчендә дә шушы теге теплоходта да күбрәк белем биргәннәрдер дип уйлыйм элек барыбер белем бирү дәрәҗәсе менә шушы кешегә нәрсәдер тапшыру дәрәҗәсе югарырак иде кебек шулай шикелле мен хәзер менә тагын сорау бирделәр ничек выгорание булган вакытта эштән туйганда үзеңне нормаль халәттә тотарга менә ну нормаль күренеш инде ул эме һәр бер кешенең эмоциональное истощение дип әйтик эмоциональ бушану була ул шулай тик арып каласың ну мен андый вакытта һәр вакыт әйтәм ул Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламый ул дугалар ул йокы әле сез аны белмисез йокы ул 30 яшьтән соң кирәк бик кирәк һәм 7-8 сәгать йокы булмаса син берничек тә берни косметика белән дә син берничек тә үзеңнең халәтеңә кайта алмыйсың ну бу физиологик яшь белән бәйле инде 30 яшьтән соң ул мунча ул натураль ризыклар шулай әле мин теге 25 яшьтән бу әйберне ишеткәч натураль мин натураль гына ашыйм дип уйлыйм ул шулай 30-дан соң кирәк аны организм үзе таләп итә башлый менә авыл табигать мунча төп пунктлар энергия туплау өчен әйе перезагрузка дип әйтәбез без башларны әзрәк сафландырып җибәрү өчен әйе аңлашылды алып баручы булуы кыенмы дип менә шундый җиңел генә сорау бирделәр кыенмы соң алып баручы булуы бөтен кешедә әгәр дә син үзеңне югары дәрәҗәдә башкарырга телисең икән кем булсаң да авыр син 100% укытучы икән үләрлек эше аның эме бөтен документация баланы укыту белем бирү аны олимпиадага апару һәм башкасы син 100% табиб булырга телисең икән синең эшең үлеш авыр син төннәрен йокламыйсың операцияларын ясыйсың анда белем коткарасың кешеләрнең тормышын психологик яктан үзеңә инде нагрузка авырлык аласың кеше үлеп китсә һәм башкасы һәм шулай ук алып баручы эше дә ул бит күпме стресс сәхнәгә чыгып ну алып баручыларның да төрлесе бар әйтәм бит әгәр дә син профессиональ дәрәҗәдә башкарасың икән эшеңне ул стресс менә кайр вакытны әйтәләр анда 15 минутлык чара инде сезнең анда сез килеп китәсезме шул вакытка юк мен әйтәм килеп китмим анда булырга тиеш репетиция анда булырга тиеш әзерлек барыбер анда булырга тиеш 100% әзер булырга тиеш һәм 15 минут чыгып сәлам дип кенә түгел ул гадәттә теге дәүләт чаралары шулай тиз уза мәсәлән килә рәис Татарстан Республикасының рәисе рәис дип без инде килә рәис
анда нидер рәсми бүләкләү тантанасы мәсәлән, но бит стресс. Син 100% әзер булырга тиешсең, син бернди хата җибәрмәскә тиешсең, син үзеңне тонуста тотарга тиешсең, син төгәл һәм дөрес итеп сөйләргә тиешсең. Шуңа инде авыр булмасын, әлбәттә авыр. Кайда катлаулар агылайса, менә телевидениедамы, радиодамы, әллә менә шундый офлайн форматта барган мәҗлесләрдә, чаралардамы? Мин беләсең нәрсә әйтәм, менә миңа кая катлаулырак, шунда рәхәтрәк. Менә без сопротивления ты не получаешь опыта диләр, ты не получаешь кайфа. Менә сопротивление һәрвакыт каршылык булырга тиеш. Бардың да, менә мин эшләп кайттым анда, җиңел генә анда, мәсәлән, 1000 кеше, сәлам, әйдәгез булай, анда концерт алып бардың. Җиңел генә булды, мәсәлән, лайтта. Ел сиңа кайф алып килә, ләкин стресс аша, курку аша, ниндер үзеңне өйрәтү аша килгән кайф, ул бөтенләй икенче төрле кайф. Мин бәлки үзем садомазм белән шөгыльләнәм. Сафарова кайфны ничек ала? Мин үземне бәлки бик каты теге тинтерәтергә яратамдыр, ләкин миңа менә шулай теге каршылык аркылы килгән канәгатьлек хисе җаныма, тәнемә рәхәтлек алып килә. Менә иң кыска вакыт аралыгында күпме зур сумма эшләгәнегез бар? Мәсәлән, 15-20 минутка гына чакыралар ди. Тик зур сумма. Юк, минем шулай ук мин әйтә алам, минем прайсым берничектә аерылмый. Мин 15 минут эшлим, 6 сәгать эшлим. Шулай профессиональ артистның шулай булырга тиеш дип саныйм. Бу критерийда. Шуңа күрә мин әгәр дә 15 минутка чакыралар икән, мин шул сумманы алам. Әгәр дә 6 сәгать эшлим икән, мин шул сумманы алам. Прайс бар. Һәрбер кешенең прайсы булырга тиеш. Мин яратмыйм менә, әгәр дә без прайсларга акча мәсьәләсенә кирип киткәнбез икән, мин яратмыйм кайчан әйтәләр мәсәлән, алло дип анда шалтыратам, син шул нигә барасыңмы? Барам. Кая була? Син ничә сум торасың 4 сәгатең, синең чыгышың ничә сум тора? Кая була? Кемнеке? Алар түли аламы? Ничек инде менә бар ипи, бар батон, бар шоколад. Һәрбер нәрсәң үз бәясе, шулай бит? Син керәсең, бу iPhone синең, ал аерылырга мөмкин инде әлбәттә, ләкин син iPhone мәсәлән, мин Гөлназ Сәфәрова. Мин бит сиңа мин 10 мең, сиңа 70 мең, сиңа 100 мең дип әйтә алмыйм. Минем прайсым булырга тиеш. Профессиональ әгәр дә кеше дәрәҗәдә эшли икән, артистларның прайсы четкий, төгәл булырга тиеш. Алайса түгел әйтә алмыйсыз. Юк, мин түгел сумманы сорамыйм. Мәсәлән, зур сумма бирделәрме, ләкин менә шундый кичкенә генә вакыт аралыгында эшләдегез. Шулай истә калмадымы берәр вакыт? Бар, янды суммалар да бар. Бармы? Бәдле минем бар шундый чара. Ничә минут иде ул? Менә шунысы гына кирәк. Юк, менә иң кызыклы чара менә нинди булды. Чара шундый булды, килдек. Ул яңа ел иде. Зур чара иде. Мин анда кияүдә идем икән. Юк, бер 10 ел элек булгандыр ул кияүдә булганмындыр. Зур чара, бөтенләй бер өстәлләр җәйел. 31 декабрь иде ул. Мин элек аладырым бала туганчы эшләрне 31 эшлидерим. Һәм килделәр дә безгә артистлар составы мощно әзерләнгән. Килделәр дә әйттеләр, бүген килмиләр. Бәтәш. Ничек килмиләр? Яра сез монда ашагыз да ишеп китерсез. Чарага акчасын да бирделәр, әйме? Син беренче алып бармадың да? Монда чәй эчтең диттең, вау дип кайтып киттең. Гомеремдә бер булды минем. Гомеремдә бер булды. Андай бер булса, бигә булыр иде. Шундай кызыклы сорау биргәннәр. Сезнең ярый фанатларыгыз бармы һәм шундай сезне күрә алмый торган хейтерларыгыз? Бардыр инде ул, бик яратучылар. Артыгыздан теге күзәтеп йөрүчеләр юкмы? Үй кырыйларына килеп анда фото, видеога. Юк, андыйлар юк. Хәзер андый фанатлар беркемдә дә юктыр дип саныйм инде мин теге Дженнифер Лопеслардан калганда. Язмыйлармы соң? Сафарова, идегез без сезнең белән очрашыйк әле, акчалар бирәм дип. Юк, минем бар иде шундый бер фанат дип әйтим, кем икән, вздыхатель дип әйтим. Радиода эшләгәндә без бит эфирларда эшлидек. Ул гел шалтыратадыр инде. Әле мин анда, беренче курс, икенче курста укыгамдыр инде, өченче курста максимум. Шалтыратадыр һәрвакыт. Шигали урамга, мин сине күрәсем килә. Егет, может, бәлки ул мине хәзер тыңлыйдыр. Һәм, мин чыкмыйдыр инде, һәм ул чык, һәм анда безнең аста бит, син әле ул вакытта сез Голубятниковда? Без Голубятниковда утырадыр, анда аста сакчылар, охрана утыра инде. Һәм бер здание 3 этажлы, һәм син 3нче этажда радиода утырасың бер үзең. Кап-караңгы төн, төндә без 2дә эштән чыгып китәбез, 1дә эштән чыгып китәбез.
Һәм эштән чыгып киткәндә карыйм. Гульнас, тебе там опять приезжали. Әйтәм, да. Анда безнең шундый теге рәшәткәләр иде. Һәм рәшәткәләргә менә чәчәк кадалып китәләр. Әйтәм, ул бер яктан романтик иде теге. Ул вакытта шундый дип уйлыйдым. Ну, икенче яктан куркыныч бит теге кеше көткән һәм сиңа чәчәк кадап киткән шулай дип теге чәчәкне ташламас өчен мин күрсен өчен. Һәм ул әйтәдер игел. Ну, ярар, син мин белән очрашмасаң хәзер. Мин син башыңа капчык кидертеп урлыйм бит Сафарова дип әйтәдер. Хәтерле. Дидем, мин шундый, мин мәче курку белмәс идем, элек вообще курку белмәс идем. Әле хәзер генә ул менә әби әйтмешә, миңа 30-дан соң акыл керде. Элек, урлыйсың дип әйтәдер, инде шулай. Ну, әшәкелек белән әйтмидер инде, аны шундый юмор белән, юмор хисле егет иде. Һәм менә шундый момент булды минем тормышымда, анасын мин әзрәк. Ну, куркуымны хәтерләйм, бөтенләй куркмадым мин анда. Хәзер ул язмыйдыр инде. Юк инде мин. Исемен дә хәтерләмим инде хәзер. Илнур булды микән, ул кем булды икән? Белмим, исемен хәтерләмим. Әйтүчләр юк идеме? Менә тагын Сафарова, тагын телевизорны ачма, радионы ачма Сафарова дип. Андый бер заман булды ул, ләкин бетте ул, чөнки һәр вакыт негатив шәйнәүчеләр, негатив әйтүчеләр алар һәр вакыт кадәр югала. Бәлки мин аларны күрмәмешкә ияләшкәмедер. Ну, хандылар юк диясем килә, барыбер дә мин үземнең аудиториямны, үземнең кешеләремне туплый алдым дип саныйм. Ул минем шул ук подписчикларым, әйтәләр, сезгә начар язалармы? Белмим, минем подписчикларым, алар минекеләр. Сезгә хейтерлар язган Алар минем дулкында, алар мине аңлыйлар. Алар да мин нәрсә язам, шундый икеле мәгънәдә мәсәлән. Алар минем нәрсә әйтүемне аңлыйлар. Чөнки мин бераз бәлки сәйрәк кешедер, кайбер сорауларда мин моны таныйм шулай икәнлегемне. Ләкин минем үземнең дөньяга карашым, үземнең позициям һәм мин менә үземчә әйтеп эшләргә яратам, үземчә әйтергә яратам, үземчә күрәм ситуацияларны. Һәм шунысы кызык. Мин аны үземчә генә дип уйлыйм. Минем подписчикларым аны шулай ук күрәләр. Карам, менә шулай дип, ну, фикерне дәвам итеп язып китәләр директор, мәсәлән, мин директор язышам күп кешеләр белән үзем шәхсән аралашам, минем администраторым булуыма карамастан, ул монда реклама моментларынан да алып барса, менә шәхси индер моментларны мин үзем сөйләшәм кешеләр белән, миңа кызык ул психологик яктан. Нидер хейтерлар, но алар бардыр инде, кадәр мин аларны күрмим. Күрмим дә, ачуым да килми. Ачу килә шул вакытта гына. Кайчан син үзеңә ышанмыйсың һәм бу сине эштән борчый. Эштәге менә бу борчу беткәч, син фу дисең. Ну, менә мәсәлән, миңа күптән түгел генә язларында, сез шундый каты картайгансыз соңгы арада. Ну, беренчедән бу нормаль күренеш. Мин дә картаям, син дә картаячаксың. Ну, бу нормаль физик күренеш. Физиологик күренеш. Икенчедән, мин беләм картаймаганымны һәм анда син картайдың дигән сүз миңа беренчедә тими. Шакыр мин ачуланмыйм да. Ул миңа беренчедә тими. Шакыр, ну, ярар дим дә, һәр кешенең үз фикере дигән дә китәм дә барам. Менә шулай, ничектер бу тормышка мин хәзер менә бу яшемдә, инде шундый яшемә җиттем, шундый юллар аша үттем дип әйтәгәйме. Мин моңа игътибар итмәскә кирәк. 3 көнлек тормышта яшибез без. Нишләп мин кемдер нәрсәдер итүенә мин инде карап торырга тиешмен. Фу. Киттем бардым. Аңлашылды. Менә әйттегез бит әле, эфирлар төнгә кадәр дәвам итә иде, 2-гә генә без кайтып китә идек дип. Димәк, шундый кызыклы моментлар да булгандыр эфир вакытында, туры эфирда. Туры эфирда да бар, мин шуның әйтәм, гомумән йокламый, мин белмим кая миңа энергия килгәндер. Мин гомумән йокламыйм студент чагымда. Мин укыдым очкада. Читтән торып түгел, теге очный көндезге бүлегендә. Һәм миңа әйттеләр 3нче курстан, ну син эшлисең, ну мин 1нче курстан соң эшли башладым. Активно эшли башладым. Син кит инде теге читтән торып укы, эшлисең бит дип. Мин әйтәм, юк. Мин көндезгене кирдем көндезгегә уку йортына. Шулай бетереп чыгасым килде дә минем. Һәм мин нәрсә эшлидерим? Минем эш көнем. Мин төнле эшлидерим. Төнле сәгать кичке 6-да киләм, мәсәлән, эфирга. Кичке 5-кә киләм, 5-кә киләм. Төнге 12-гә хәтле, 1-гә хәтле эшлибез. Иртәнге сәгать 6-да тагын эфирга чыгасы бар. Шул мин бит әле яшь, мин йөрисем дә киләм, мин теге эшләп кенә укып кына утыра алмыйм, мин бит инде нормаль. Әле кайчан авыр, бөтен кеше Сабантуйга кайтып китә, ә син утырып каласың мәсәлән эфирда. Туттылар инде, анда икенче тема. Бу сәгать 1-гә хәтле эшлим төнгә, аннан китәм Гуляньяга. Инде мәсәлән, егетем килә, аның белән чыгам. Кайдыр кич утырырга барабыз тегендә, монда. Чөнки миңа шундый теге иркенлек алдым. Мине әниләр җибәрмиләр иде, монда мин радиода калам. Элек радиодагы диджей радиода йокларга тиеш иде. Радио сүнсә, шундук техник директорга хәбәр итер өчен.
Китәбез урамда йөрибез, анда 3 сәгать, сәгать 3-ләрдә 4-ләрдә кайтам. 2 сәгать йоклап алам, 6-га хәтле. Ну йокла, радио сүнмәй әле, сүндермиләр радионы, теге тавышны ишетергә тиешсең. Шул тавыштан чиктер йоклап алам, креслога ятып кына. 6-да эфирга чыгам. 6-дан 10-га хәтле эфирда. Анасын шабам тиз генә укырга. Мин хәтерлим менә тарих хәтерлим яз көне, менә ул халәтне мин бер кайчан онытмыйм. Яз көне лекция укыйлар. Ә мин гел беренче партта утырадым. Мин әйбәт укыдым, мин кызыл дипломга тәмамладым. Миңа кирәк иде һәр вакыт максималь белем алу. Теге, ну, ботаник идем инде мин, дөресен әйткәндә, мәктәптә дә, университетта да миңа кирәк иде 5 Синдром отличницы. Синдром отличницы инде әлдә бар ул. Беренче партта утырадым, шуңа күрә бүтән лекцияларны язадым. Мин менә бу кулымдагы хәбәтә башлады бугай. Мозоль әлдә бар. Мин нинди ручкалар белән яхшы һәм тиз язасым беләдер. Теге бүтән лекциялар минем менә 100% язылган иде шундый. Язам һәм хәтерлим инде йокламаган, 2 сәгать йоклаган, күзләр йомыла. Һәм шундый теге укытучының тавышын Сафар не спать, нет, не сплю дип теге уже менә булай иде. Мин белмим ничек түзгәнмендер анда. Ләкин менә бу яшьлек энергиясе белән ничектер йөреп чыктым. Һәм мин моңа шатланам. Мин максималь рәвештә студент вакытта бүтән әйбергә өлгерә алдым. Татып карадыгыз бүтән энергия аркасында. Ә хәзер сезнең вакытыгыз җитәме шәхси тормышка? Шәхси тормышка җитә, тусовкаларга җитмим. Мин тусовкалар яратмыйм. Мин үй яратам. Мин менә моны битте бу минем бу тормышымның бу этабы артта калды. Теге бөтенесенә дә өлгерәм дигән. Хәзер мин әзрәк в кайф яшисем килә дип әйтик. Теге инде акча артыннан кумым, әле бит әле студент вакытта акча эшләү дигән әйбер дә бар. Мин әтиәнидән бер тиен дә алмыйдыр. Мин машинаны да үз акчамы алдым. Мин анда үз акчама киенә дә башладым. Киресенчә мин әтиәниләргә, әбигә нәрсәдер алып кайтырга, бүләк итәргә тырышадым. Минем канымда ошын теге бүләк итү, Гөлназ алып бирде дисеннәр кешеләр тырышадым. Һәм мин акча кирәк дип тырышадым. Мин англия теле акча корты булдың инде дип. Но ул бит параллель бара торган әйберләр. Син күп эшләйсең, сиңа күп итеп акча түләйләр. Круговорот дип әйтик шундый. Ә хәзер мин әзрәк кенә үземнең пружинканы җибәрдем шундый. Әлхәмдүлилләх, шөкер булганына шөкер итеп, акчалары да бәрәкәтле булсын, бүтән килгән әйберләре дә бәрәкәтле булсын. Барыбер дә 30-дан соң, 35-тән соң уйлана башлыйсың инде ике дөнья турында да, әйме? Син барыбер моңа төшенәсең, син барыбер аңлыйсың, без бу дөньяда кунак кына икәнлеге, бу барысы да үтә, булар барысы да менә бетә торган әйберләр икәнен аңлыйсың, материаль әйберләр. Шуңа күрә ничектер күңелең белән син инде икенчерәк төрле кабул итәсең дөньяны, кешеләрне, эшеңне. Хәтта күземнән яшь чыкты, чөнки уйлый башласам, мин шундый анализга кирип китәм дә, шундый моңсу булып китә бара. Сентименталь кеше. Ә менә сезнең принципларыгыз буенча нинди проектка гомумән алынмас идегез? Бармы андый бар? Алдау. Кеше алдау белән бәйле проектларга мин беренче алынмас идем үз вакытында. Менә бу пирамидалар барлыкка килгәндә күп миңа әйттеләр, син беләсеңме, синең артыңнан кешеләр барачак, син беләсеңме, күп акча эшли алачаксың. Мин беләм. Мин кешеләрне үз артымнан алып кирип китә алам. Күп җирче шундый мөмкинлектән файдаланып калды да. Бу бик начар мөмкинлек дип саныйм. Мин гомумән кешене рәнҗетүдән бик куркам, кешенең гөнаһ кылырга куркам. Син бит әле, ярар син байыйсың бу тормышта. Ярар син үзеңнең авторитетыңны югалтасың. Ярар сиңа төкерәләр, син анда миллиардлар эшләдең ди мәсәлән, әйме? Анасы син белән ничек яшәячәксең соң? Бу моның хәтле ношы белән дип әйтегемме? Ничек яшәргә моны белән? Әнә мин беләм, хәтта танышлар арасында да кирип китеп, шушы эшкә бик күп акчаларга эләгеп, хәтта аслынган, үзләренең тормышларына нукта куйган егетләрне дә беләм. Ну бу бик кызганыч, шушындый ни аркасында инде шундый проектларга кирип китү. Мин моңа бик каршы, принципиаль рәвештә каршы, үземнең позициямны һәр вакыт әйтә килдем. Кем генә анда эшләүне карамастан, менә бу артистка хөрмәтем бетте, менә моңа хөрмәтем бетте, менә моны мин кеше хөрмәтем бетте дип кычкырып йөрмим, ләкин бурылып куям. Нәтиҗәләр генә ясала. Аңлыйм, әлбәттә. Акыллы кеше үзе нәтиҗә ясый инде ул. Кемнең кем икәнлеге күренә. Авторитетын да бик бетерә торган әйберләр ул. Андый проектлар. Проекттан чыгып хәзер тагын сорау, менә үзегезнең блогыгызда мин беләм, инде күптәннән чөнки сезне күзәтеп барам. Сез килде китте әйберләр бер вакытта да рекламаламыйсыз. Сез үзегез кулланганны гына рекламалыйсыз. Бармы менә шундый вакытлар? Кулланып караганыгыз юк, тик сез әйбәт икәнен беләсез булган инде. Юк.
Yok, принципиаль менә, принципиаль. Мин бик принципиаль кеше, ул минем әтидән калган кайбрак миңа мишәттә әйтәйин диме. Ләкин мин бик принципиаль. Юк, мин анда мин әйтәм, менә моны җибәрәбез мәсәлән, мендәрне мин юк. Мин анда йокларга тиешмен бер ай. Ну, мин бер көндә генә мендәрне нинди икәнлеген тоя алмыйм. Мин йокларга тиешмен. Мин аны кулланып карарга тиешмен. Крем булса да, мин аны кулланырга тиешмен. Мин бер ай үземдә эксперимент ясарга, шул очракта гына, мин белмәгән продукт булса инде, шул очракта гына мин кешегә тәкъдим итә алам. Чөнки кешеләр миңа ышаналар. Кешеләр өчен мин авторитет, алар беләләр минем алдамауны. Ничек инде мин үземнең авторитетымны какшатып, анда 5 тиен өчен әйтегез без сезгә акча бирәбез. Ну, что значит акча? Бу 5000, бу 10000, бу минем авторитетымны ничектер каплый аламы? Бу миллион минем авторитетымны каплый аламы? Юк, каплый алмый әлбәттә. Шуңа күрә акча белән үлчәмәсеннәр иде бик күп әйберләрне. Кайбер кешеләр бутый менә бу моментларны акча белән үлчиләр, ләкин кешелек сыйфатлары иң беренче урында булырга тиеш, принциплары. Аңлашылды. Хәзер менә шу алып баруга кире кайтсак, кем белән алып бару сезгә уңайлырак? Хатын-кызлар беләнме, егетләр беләнме? Әллә бармы шундый кешеләр? Менә моның белән мин алып барырга бик яратам дигән кешеләр төртеп күрсәтеп. Хатын-кызлар белән алып барырга миңа авыр. Чөнки мин үземнең холкым һәм фикер йөртүшем дип әйтик, хатын-кызларныкы түгел. Дөресен әйтергә кирәк име, һәм миңа авыр хатын-кызлар белән. Миңа авыр, миңа хатын-кыз энергетикасы авыр. Күп хатын-кызлар булган җирдә мин була алмыйм мәсәлән. Минем ничектер дусларым күбрәк ир-атлар. Минем хатын-кыз, минем энергетика туры килергә тиеш ана энергетикасы. Менә хатын-кыз түгел, миңа туры килергә тиеш. Анда хатын-кызлар бар, ләкин алар күп түгел. Шуңа күрә миңа алып барырга эшләргә, монтаж ясыйбызмы, без нәрсәме, ир-атлар белән ничектер җиңелрәк. Ну, иң беренче инде ул Айрат Ильясов, әлбәттә, ул минем туганым дип әйтәм мин аны беләм. Туганым кебек, ул миңа, без аны белән ничә еллар буе бергә. Ул миңа коллега гына түгел, ул миңа дус. Без аны белән бик күп әйберләрне уртага салып сөйләшәбез, ачыктан-ачык сөйләшәбез, бер-беребезне бик яхшы беләбез. Һәм аның калганнарын да берничектә артта калдырасы килми. Һәрбер кешенең менә кайсы алып барышы белән җиңел. Һәрбер кемнең үз стиле. Кемдер менә бу мәсәлән презентацияларда яхшы, без яхшы алып барабыз. Кемдер туйларда яхшы, кемдер туры эфирда яхшырак үзен тота һәм парда эшли, тандем булып эшли. Һәркемнең үзенең нюанслары бар. Шуңа күрә берсен алып, берсен куя торган түгел. Кем? Ярар. Иң кыйммәтле күлмәгегез менә чарага дип алынган. Сездә бит инде алар күп, чөнки һәр вакытта да яңа образдан булырга тиешсез. Инде кирәктер дә. Нинди күлмәк иң кыйммәте? Мин бу сорауга әзер, чөнки бу сорауны миңа биргәннәр социаль челтәрендә бер юлы, һәм мин санап, карап, бөтен гардеробны искә төшереп чыктым. Ул Рассариядән бренд 360 меңлек күлмәк. Ого. Әйе. Менә ул минем һаман эленеп тора. Нишләтергә ул күлмәкне? Шундый зәвыклы, матур, шундый искиткеч күлмәк, ләкин мин 360 мең алдым дип, мин һәрбер чарага киям, 360 мең алдым дип. Юк. Ну, сатып җибәрәсе дә килми, 20 меңгә мәсәлән, әйме? Ну, бер 5-6 кидем. Аңлашылды. Ну, аннан соң шулай булган иде ул, ләкин иң кыбаты шулай. Иң арзанлысы дип тә сорыйсы килән. Сез гомумән шоурумнарда киенәсезме? Киенәм, әлбәттә. Мин бер кайчан да теге бәягә карап кына, бренд кына киенәм дигән кеше түгел. Минем фикеремчә, кешенең вкусы бар икән, кешенең зәвыгы, стиле бар икән, тоемлау хисе, күзен күрү хисе бар икән, аны идер арзанлы кибеттә дә, мин бик арзанлы димим инде, барыбер мин арзанрак булса да бренд димим менә, ләкин әйбер кием сыйфатлы булырга тиеш. Җибеп чыгып тора торган торган түгел. Менә шундый сыйфатлы кибеттән, кыйбатлы кибеттән түгел. Ул үзенә ятышлы образ сайлап ала. Сез менә үзегезнең образыгызны булдырган вакытта, эстрадада төрле чаралар алып барган вакытта үзегезнең имиджыгызны булдырганда бер төрле стилистка ярдәмгә Әлбәттә, мин иң беренче чиратта әнидән килә, менә бу әбидән килә, теге природный зәвык дигән әйбер теге. Бу төсне моны белән кияргә була, моны юк, менә видение булырга тиеш, образлар уйлап таба алам мин башымдан да, менә моны белән кирәк, моны булай иттереп, теге
тиз генә. Былай мин бик рәхмәтле Барс Медиа компаниялар группасына. Ул профессиональ рәвештә эшли торган компания. Иң беренче нәрсә генә дисәк тә, алар профессиональ яктан иң беренче урында. Элек-электән. Чөнки эшләр бар тик профессиональ кешеләр белән генә. Шул ук мәсәлән модельер Надежда Аюпова белән ничә еллар эшчәнлек иттеләр. Ул бит нинди зур акчалар. Ләкин алар шушы акчаларны сарыф итәләр дизайнерларга, модельерларга дәрәҗәне күтәрер өчен. Һәм шул рәвешле Татар җыры фестивале шундый дәрәҗәгә иреште. Кием өчен генә түгел бу, җыр ягыннан да профессионаллар белән эшләү, кием ягыннан да профессионаллар белән эшләү. Анда безнең белән һәрвакыт эшләде режиссура буенча Илдар Хайруллин. Һәрбер өлкәдә профессионал үз эшенең остасы булырга тиеш. Һәм менә Надежда Аюпова, мин бик рәхмәтле аңа. Анасын бер модельер хәзер китте, ул безнең Италиядә гомумән яши. Ул безнең белән эшләде. Алардан мин теге губка кебек җыйдым, алдым. Шуңа күрә основаларны дип әйтик, төп өлешләрне беләм. Татар җыры турында хәзер сүз бераз гына киткәч сөрүсе килә. Менә татар җырын сез алып бармый башлагач, кем аны алып барыр дип уйлыйсыз? Ничек инде кем алып барыр, кемдер алып барачак? Незаменимых людей не бывает. Алыштыргысыз кешеләр юк дигән фикердә мин. Һәм хәтта мин бу өлкәдә калып, үземнең тәҗрибәм белән уртаклашырга әзермен. Чөнки минем дә теге менә ул әгәр дә мин гел алып барсам, ул бер урында туталып калам. Мин әлбәттә алып барам хәзер, ләкин параллель рәвештә да миллион эш эшлим, ләкин менә бу өлкә миңа якын. Анда син алып барып башласаң нишләрсең инде диләр миңа, ну ничек җылап тормыйм инде мин, Димәк, бу өлкә миңа якын икән, мин бу өлкәдә калып, татар сәнгатен, татар иҗатын үстерүдә үз өлешемне кертергә тиеш, әгәр дә мин бу миссияны үз үстемә алганмын икән. Ничек үстерә алам? Димәк, мин икенче юллар белән үстерә алам. Нинди юллар белән? Тәҗрибәмне уртаклашып, ниндидер ярдәм итеп булышып. Ну мин хәзер дә Барс Медиа компаниясендә проектлар буенча җитәкче урынын алып торам, һәм менә бу барлык безнең компания эшләүче проектлар ул минем өстемдә. Шуңа күрә мин үземнең тәҗрибәмне хәзер дә уртаклашам. Алып баручыларны билгелим концертларга, роликларда алар белән эшлим һәм компания үсешендә дә үз өлешемне кертәм дип саныйм. Аңлашылды. Менә хәзер һәм соңгы сорау бүгенгә әлеге чыгарышта. Сез үрнәк алырдай шәхесләр бармы, мәсәлән, кумирыгыз? Кумир юк, ләкин профессионаллар бар. Профессионаллар бар. Мин аларга карыйм, сокланам. Алардан ниндидер моментларны утып алырга тырышам. Карале менә шулай эшләргә кирәк икән бит дип, теге шундый моментларны билгелим. Андый шәхесләр әлбәттә бар, кемдер онытып калдырырга куркам. Миңа мәсәлән журналистлардан бик ошый тутыларсын. Элек-электән ул миңа ошый, аның манерасы, аның сөйләшү, аның фикере миңа ошый. Ксения Собчак миңа ошый. Сез нәрсә беләндер охшаган да әле? Кемдер бер вакыт йөрделәр шулай диге татар. Әле генә игътибар иттем, сез әйткәч кенә, бераз гына бара икән. Ошый миңа. Ну кайбер моментларны әйтеп бетермим, чөнки сәясәткә сер булып калмасын, сәясәткә керәсе килми. Мин оппозицион журналистларны да карыйм һәм тыңлыйм. Чөнки ул бит оппозициядәге кешеләр дә алар теге ношар кеше дигән сүз түгел, аларның фикере бүтән. Фикере синеке белән туры килми икән, ул кешене чыгарып атырга ярамый. Ул бит профессионал үзенең өлкәсендә. Шуңа күрә мин бик күп чит илләрдән дә журналистларны тыңлыйм, анда шул ук Эхо Москваны мин бик яратып тыңлыйдырым, Анас разговорны менә оныттым, радиостанция. Мин тыңлап йөрим, яратам, сеңдерәм, анализлыйм һәм үзем өчен нәтиҗәләр ясыйм. Татар радиостанцияләре арасында нидиләрне тыңлыйсыз? Мин татар радиостанцияләре арасында бөтенсен дә тыңлыйм. Беләсең нәрсәгә? Чөнки мин һәрбер татар телле радиостанция өчен җан атам. Һәрберсе моңа да булсын әле рейтинг. Моңа да булсын әле һәрберсе сөйләсен дибем. Миндә бөтен татар радиостанцияләре урнашкан. Мин тыңлыйм әлбәттә, беренче чиратта татар радиосын. Татар радиосын тыңлыйм. Мин конкурент дип тормыйм, Булгарга күчәм, Булгар радиосын тыңлыйм. Мин аны теге җыр өчен генә тыңлыйм, мин анализлыйм. Мин аны кем ничек алып бара икән? Кем ничек алып бара? Нинди тапшырулар, нинди рубриклар, ничек ямсыз ясаган
ясаганнармы бу нине теге влётыйларны эме анда роликлар ничек ясалган, нинди кимчилекләр бар, нинди плюслар бар. Мин һәрберсеннән үземә нәтиҗә ясыйм. Әйе. Шул ук Болгар радиосында тыңлыйм, Тәртип радиосында тыңлыйм, Китап радиосында тыңлыйм, Татарстан радиосын бик яратып тыңлыйм, чөнки анда безнең инде бик тәҗрибәле журналистларыбыз эшли, 70-80 яшьлек. Мин аларның сөйләм теле, аларның интервью алып барганнарын Аларны чын диктор дип тә әйтеп була, нәкъ менә биредә инде Дикторлар түгел алар менә татар теленең тәмен белеп, җиренә җиткереп, шундый тәфсилләп, татар теленең шундый матур дигән сүзне яратмыйм. Илдар абый Низамов әйтмешли, матур сүзе булырга тиеш түгел. Матур нәрсә ул? Матур сүзне кулланма. Башыма кирип калган. Менә профессионаллар дидек бит әле, менә Илдар абыйның бу сүзе кирип калган, матур сүзне бөтенләй куллана алмыйм. Куллана алмыйм, менә беренче курстан бирле ул әйтте, бетте. Менә шундый теге Камил интервьюлар, әңгәмәләр тыңлап, шулай ук үземә тәҗрибә һәм багаж туплыйм. Ул бит рәхәт, тәҗрибә багаж гына түгел, ул бит рәхәт менә шундый бөтен яктан камил тулы әңгәмәләрне тыңлау. Безнең әңгәмәдә шундый булсын. Амин. Шундый дип кабул итеп алыгыз, ярыймы, дуслар. Без бик күп сорауларга җавап эзләргә тырыштык, инде таптык дигән нәтиҗәләр ясап куйсак та була. Һәм бәлки әйтеп бетерелмәгән сүзләрегез калгандыр менә монда йөрәгегездә. Мин сәгатьләр буе сөйли алам, әйтеп бетерелмәгән сүзләр минем күп, ләкин туктарга кирәк, туктарга вакыт. Һәр вакыт бөтен нәрсәне әйтеп бетергә караганда, нәрсәндер әйтеп бетермичә 3 нокта кую яхшырак. Бу минем иң яраткан алымнарымның берсе. Язганда 3 нокта. Шуңа күрә 3 нокта куябыз да, сау булашабыз. Дәвамы булачак дигән сүз алабыз. 3 нокта куябыз да, һәм рәхмәт әйтәбез әлбәттә инде Гөлназ Сафаровага килгәне өчен, һәм әлбәттә рәхмәт әлеге студияга, Китап радиосына, һәм әлбәттә инде рәхмәт сезгә, кадерле караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, укучыларыбыз. Һәрвакыт безнең белән булыгыз һәм бергә булыйк, бердәм булыйк. Исән сау булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз иң мөһиме. Пока-пока.